Сезнең исем фамилия һәм кайдан буласыз? Минем исемем Зилә Сабитова, мин Арча районының Бикматур Шикә дигән авылыннан булам. Без Татар кызы республика күләм бәйгесенең финалында биредә Татарстанның төрле шәһәр һәм районнарыннан 12 кыз көч сынашачак. Татар кызы нинди сыйфатларга ия булырга тиеш соң? Татар кызы сулу, матур, мөләйем булырга тиеш. Тыйнак булырга тиеш. Матур, эшчән, тырыш. Якты карашы, якты чырай. Юк. Чырай түгел инде. Һәм акыл атсын әйтергән камил икән акыллы булырга. Уңган, тырыш булган, Зифа буйлы, озын тылымлы, шулпыларын киеп, матур-матур иттереп йөрергә тиеш. Менә сыйфатлар булса, ул чын татар кызы булыр. Әдәпле, матур, акыллы. Ә безнең татар кызлары мондый сыйфатларга ияме? Хәзер белербез. Белмим. Ай, шәк. Алма шәшәк гетереле. Алма шиле гитәмле. Иң беренче исем фамилияңны әйтсәң иде һәм кайсы районнан? Мин Резида Гаиләкбәрова, Яшелүзән районыннан. Хәсәнова Эльвира, Мамадыш районы. Ахмет Валия, Казаннан. Мин Сайфуллина Руфия. Үзем тумышым белән Мамадыш районыннан. Хәзерге вакытта Алабуга шәһәрендә яшим. Минем исемем Билал Җәю һәм кызы буламын. Мин килдем Саба районы Кече Шыңар авылыннан. Эт карда аунаса, нәрсә була? Карда аунаса салкын була димме? Җәй көне буран була. Җылыта. Кояш чыга. Буран була. Эт карда аунаса буран була. Чыпчыклар шыркылдашса, Яңгыр була. Җылы буладыр. бик көчле җил була, дип беләм. Яңгыр фаразлана. Яңгыр ява. Җылыга. Кыш көне кар күп булса, Җылы була димәк. кайчан? Җәй көне. Җәй көне бик эссе була. Көз көне уңыш уң булыр. Җәен иген ңа. Көзен уңыш мул була диләр. Җәй көне яңгыр күп була. Уңыш әйбәт була, уңыш әйбәт була. Бирне. Бик таныш сорау әмәдә ләкин истән чыкты. Биренә ин хәрфе белән эшләме? Әйеме белә. Аны кызлар кая барганда әзерлиләр. Әсмә ярдәм итә. Әлбәттә инде кунакка баргандадыр. Ул кияүгә чыкканда, әнидән, гаиләдән әзерләнеп бирә торган киленгә җайланмалар түгел. Төгәл дөрес җавапны белмим кызганычка каршы. Рәхмәт сорауыгыз өчен. Өйгә кайткачтан әлбәттә инде әби бабаларымнан сорап, бу сорауга җавапны табармын үзем өчен. Мәсәлән, мәндәр парлап бирәләр бугай инде 2 мәндәр бирәләр, юрган, шулай ук табак савытта әзерлиләр бугай бирнәгә. Белгәнемчә, шулай ук шилтәр бирәләр, бирнә итеп. Хәтерем әбиләрнеке сыман инде. Кызлар Бирне, искә төште. Бирне ул кияүгә чыгар алдыннан, урысча әйткәндә приданная. Кыз кеше кияүгә чыгар алдыннан үзенә мендәр тышлары, мәсәлән, ине матурайтыр өчен шундый җиһазлар җыя. Кыз бала кияүгә чыкканда, кыз балага гаиләсе тарафыннан бирелә торган шундый сондыкта кием салым, мендәрләр анда, комган булырга мөмкин һәм калганнар. Бирне ул мәсәлән килен кешенең кияүгә чыкканда кияү егет ягына алып бара торган мәсәлән юрган мендәрләре. Шул һәм әле безнең якта әле бар 2 чиләккә килен булып төшкәндә 1 чиләккә тукмаш, үзе килен баскан тукмаш инде, 2нче чиләктә тәмтемнар. Бирне? Бирне приданный русча. Нәрсә өчен аны? Бирнәне кияүгә чыкканда кыз балага бирнә бирәләр анда. Ястык, мендәр. Шулар инде. Ядеш, Уянына ишеткәнем бардыр. ядеш, бездә Яшь дип әйтәләр. ядеш. Юкмы? Юк, ишеткәнем юк.
Yedеш bir tapkırda eşitkenim yok. Yedəş pişkən tavuktan aşıy başlağa, şanın siyekleri şamelaman da siyeki bula, anı yedəş itirişin, alalar da buna iki kişi buna bula ittirip, нәрсәдер oylayırlar indi. Şunday bir qaide. Kim birinci yetip, nəsədir birəsinə. Şul əybirni birgəndə, sen yedəş dip əйтməsən, demək sen jingiləsin. Nə şunday qaidələrin xətib. Nindi rizq. Mesela aş, it rizqi. Elbette berengi bilen it. Ol elbette şek dip oyluyam. Yeki yok itmek, наверное. Bolmay. Şek. Belki şekşektir. Tamam. Гадәттә, кияү кешеләр алып килә инде какланган казлар хәзергесе вакытта. Ve ol kaz dip oyluyam. Qoqlangan kaz, алар бик матур итеп изелгән була. Qazdır. Qaz şulaymı? Var qaz deyil əlbəttə. Beliş. Yolkun jurnalına. Ялкын инде ул минем кичкенәдән яратып укыган журналларның берсе. Мен аны бик яратам, кичкенәдән укыйм. Мин аны кичкенәдән укып үстем инде, ул хайраннан чыга инде. Yolkun jurnalına. Күптәнге журнал икәнен беләм. Yolkun. 20 елдан артык бардыр инде ул журналга. Бәлки еще да күбрәктер. Менә минем үземә 21 яшь. Мин инде кичкенәдән укыйм. Ул электән чыга, бәлки 40 лап та бардыр. Ялгышырга куркам. Ятка калырмы? Якынча 20 ләп бардыр инде, күбрәк булмаса. Күбрәктер. Күбрәкме? Күпкә күбрәкме? 60 булсын. Тагын да күбрәк. Тагын да 25 түгелме? 30. Яхшы, рәхмәт. Kemal мәгърифәтче 19-cı asırda Kazanda yaşayan yaşını bizden rayonundan Başasarov Usal oldu. Birinci Tatarlar turunda Tatarlar turunda менә birinci icat etken yazgan kitap çıkargan. Язучы димәк. Hayır. Кайым Насыри ул күренекле шагыйрь һәм аның әсәрләренең берсе ул шуңа чыгып китте. Yazışı. Аның күпкенә әсәрләре шулай ук бар. Без аны мәктәп программасында да үтәбез. Кызганычка каршы мин рус мәктәбен тәмамладым. Безнең аның дип шундый әсәрләре генә укылды. Шул әлбәттә инде татар халкы өчен бик тә мөһим шәхес. Кайым Насыри ул безнең әдәбиятчы да. Шул ук вакытта ул безнең китаплар авторы, бик күп кенә тәрҗемәче. Шулай ук ул ялгышмасам мөгаллим дә түгел микән? Һәм бик күп кенә тәрҗемәләре бар аның. Кайым Насыри ул Борынгы безнең татар әдәбиятында үзенең бик зур өлешен кертә. Ул ялгышмасам беренче тапкыр календарь уйлап табучы булып та санала. Шулай ук аның күп кенә танылган әсәрләре дә бар. Бер сүз белән әйткәндә, ул татар әдәбиятына үзенең бик зур өлешен кертеп калдырган шәхес. Alma şeşe getirile. Алма ширле гитәмле. Алма шәшә гетереле, алма. Ничек әле анда? Башкаларга күздә салмам синнән биргәннән бирле. Алма шәшә гөтерле, башкаларга күздә салмыйм сине күргәннән бирле. Халым ağaçları, sayri sandık ağaçları, sayri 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 sağındıra başladı. Halım ağaçları, sayri sandık ağaçları, sayri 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 sağındıra başladı. Kipti indi kullerin, Senin yanına alıp kayta her günü gönüllerim. Инде йөрәм, белмим шул дәвамын. Барып кайта әйе. Күңелләрем. Синең янда барыр идем. Синең янга барыр идем. senin yanına barıp kayta her günü gönüllerim.
Senin yanına barıp kayda her günde gönüllerim. Unuttum. Gülmege kigen kızdan Günleşiple ulerlik Туй күлмәге бер көнлекме? Duy gülmegi ömürlük. Asibısı yumatta. Ай, сочипек. Ay, şey de geva. Ай, küçüktür, ay, küçüktür. Ay, şek. Рахмат, сен барлық кітапларыңды өттің. Һәм мен сені азаплаған үшін, бәлки сені де мені азаплайсың келеді. Меңа бірер шындай сынаулы сұрауым жоқ ма? Микрофонды да тұта аласың, әнді сен журналист. Әйе. Минем сезгә бер бәлкем катлаулы да, бәлкем бик җиңелдә була торган сорау бирәсем килә. Таяк. Таяк өстендә маяк. Маяк өстендә кибет. Кибет эчендә 4000 егет. Тояқ үстінде. Маяк. Маяқ үстінде. Маяк өстендә кибет. Кибет эчендә 4000 егет. Сименке түгел ме? Сибутра, көнбағыш. Бәлкем шулайдадыр. Әндіржо. Мәк. Ләкин дә инде без көнбагыш җавабын да кабул итәбез. Татар кызы сезнеңчә нинди сыйфатларга ия булырга тиеш? Татар кызы әлбәттә инде ул иң беренче чиратта минемчә зирәк булырга тиеш. Аннан соң инде килә акыллы, чибәр, гүзәл, тапкыр һәм әлбәттә инде уңган. Уңган шулай ук иң беренче сыйфатларның берсе булырга тиеш дип беләм. Микрофонны да Сөембикәгә ничә яшь? Кемсе Сөембикә? Быел менә. Сөембикә безнең Казан ханлыгында идарә иткән патшабикә. Аның яшен гасырларда сынап чыгара алсам гына инде хәзер 1552 елда Казан ханлыгы ялап алына. Шул чорларда аңа бер 30 яшьләр булса, ничә яшь була? Аны сынап чыгара кирәк калькулятор белән. Мин гуманитарий. Илнас булыш. Ну, шул диге кичкенә генә. 444 Юк, күбрәк. Менә күптән генә түгел, берничә еллар элек 500 яшен билгеләп уздырдым. İmenden uzun, şiremden kıska. Ул нәрсә? Тел мәллә. Именнән озын, ширәмнән кыска. Үзе озын да, үзе кыска да. Гомер. Үзе озын, үзе кыска. Кыска ip. Ялкын журналына эшкә син ничек килеп эләктең һәм монда эшләү өчен килгән? Ялкын журналына минем шундый кызыклыгына тарих. Иң беренче минем ничәнче елларда булган икән ул. Мәктәптә укыган чорда ук минем бер хикәям басылып чыкты ялкын журналында. Мин шундый канатланып учып йөргән идем инде ул вакыйгадан соң. Аннан соң тора-бара мин яшьмәннәр коллегиясенә кабул итеп алдылар ялкын журналына. Һәм мин шуннан инде берәм ялкын дөньясына гашык булган кеше. Аннан соң студент елларында да мин ялкын белән элемтәне үзмәдем һәм 3нче курстан ялкын журналына эшкә урнаштым. Шулай итеп, ялкын йөрәктә минем команда ялкын мине ярата, мин аны яратам. Рәхмәт бизер соравың өчен. Уңышлар сиңа. Рәхмәт. Аха, булды, рәхмәт бизер. Рәхмәт бизер сиңа. Рәхмәт. Уңышлар. Дәвам итәбез. Рәхмәт, мин дә үземнең белемнәремне тирәнәйттем. Зур рәхмәт, уңышлар сиңа. Аха, исәнмесез. Шуның белән безнең Татар кызы 2019 бәйгесеннән кичкенә генә репортажыбыз тәмам. Минем исемем Зилә. Сау булыгыз.